Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар, исәннәрмесез? Һәр вакыттагыча сәхнәдәш тапшыруның пәрдәләрен киң итеп ачып җибәрәбез һәм сезне радиолычлар янына һәм телеэкраннар каршына якынрак дәшәбез. Бүгенге тапшыруыбыз башкаларыннан нык аерылып торыр. Гадәттә без җырчылар студиябезгә килгәч, аларның иҗаты, аларның тормыш, көнкүреше, дөньяга карашлары турында сөйләшәбез. Бүген исә сораулар башкачарак булыр. Андый сораулар яңгырар, анысы сүздә юк. Ләкин тамашачы күңеленә ошап бетмәгән сораулар да булыр. Студиябезнең кунагы Илсаф, Татарстанның халык артисты. Хәерле кич. Исәнме, Илсаф? Хәерле кич, Айгөл. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, Болгар радиосын тыңлаучылар. Хәерле кич. Инде һәр вакыттагыча кәефләр ничек дип сорыйм, чөнки кәеф яхшы булу ул тапшыруның 90% уңышы дип әйтергә кирәк. 90 булмаса да, 80-85% бардыр. Бүген шуны исбатларга тырышырбыз без ничек. Кәеф әйбәт, Аллага шөкер. Яңа гасыр телеканалында һәр җомга кичендә сез сәхнәдәш тапшыруын карый алсагыз, һәр дүшәмбе кичендә Болгар радиосы дулкыннарында әлеге тапшыруны тыңлау мөмкинлеге бар. Сәхнәдәш тапшыруы Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Инде Илсаф кем ул, нинди җырлар җырлый, нинди җырчы ул дип сорауга иң беренче әбиләр чуагы җырын башкаручы дип әйтәләр. Тамашачыга сине таныткан җыр бу. Шулай дип әйтергә була. Тагын ничек таныйлар сине, Илсаф? Тагын ничек тамашачы сәхнәдә тыйнак дип уйлый инде мине. Мишәр булуңа карамастан да, әйеме? Мишәр буларак та таный торганнардыр, бәлки әзрәк телдән билгеледер. Аннан соң башка җырлар аша инде әбиләр чагы, кайталар кырказлары, тәрәзәләр, әни күзләре, күбрәк тамашачы барыбер инде җыр аша, иҗат аша таный торгандыр, белә торгандыр. Үзенчәлегең синең башка җырчылардан аерылып тора торган үзенчәлегең бармы? Менә җырлардан кала. Әйтик, кайсыдыр җырчы сикереп бии сәхнәдә, кайсыдыр җырчы үзенең костюмнары белән, киеме белән аерылып тора, хәтта микрофоннары белән аерылып торган җырчылар да бар әле. Хәзер шундый кыландырган булалар инде. Тенденция китте, ничектер тамашачыны җыр белән түгел, башка нәрсә беләнрәк шаккаттыру. Шушы сүзләргә алып килдең, Айгөл. Ничек дип әйтим инде. Менә кызганыч. Сикереп биргән, булмады. Ничектер. Бу яшьтә килешми дә инде. Бәлки, кем белгән инде аны. Белеп булмый. Киемнәргә килгәндә инде. Һәр вакытта да тыйнак булды инде киемнәр. Тыйнаграк, стильдәрәк булды. Һәм менә шул классик җырчы. Шулай дип әйтергә буладыр инде. Кызганыч, хәзер тамашачыга чыннан да җиңел җырлар кирәк. Ләкин барысына да түгел. Җырларның мәгънәлесе дә актуаль. Килешәсеңме моның белән? Җиңел җырлар гына җырлап йөрү ул ничектер менә бизәп бетерми җырчыларны. Бераз гына килешәм, ләкин шундый нәрсә тамашачы күбрәк хәзер җиңел җырлар сорый. Мәгънәсезрәк булса, сикереп бии торган булса, кие булмаса, сүзләрендә мәгънәдә булмаса, бик әйбәт инде. Менә бу урында килешмим. Нәрсә белән килешмисез, чөнки барыбер мин синең сүзләр белән килешәм, ләкин башка җырларда кирәк дигән 10% тамашачыга кирәк, 90%-на юк. Гафу итегез мине. Бүген киресен исбатлыйсым килә. Менә рәхәтләнеп, тыныч итеп, халык җырларын тыңлап, ял итеп утрасы килә. Менә бүгенге кичтә нәкъ шулай итәсе килә. Ләкин арасында барыбер биеп ала торганнары да җырларсың инде. Әбиләр чагы белән башлыйбыз. Aldırıp yeşillikini Yerremiz gözlerge Ellek
şu alda kirpikler şılandı Şalatta şulanır Ebiler şu adı Hiledir küslerde Yüzekini zerge Umalı su kızlarge İşikler tüzerge Elle kız kilgenge Yeşkile küzlerge Yazlarına şeylerini Koylardan izlerge İzlerim şu alda kirpikler şılandın Şalatta şulanın ebiler şu adı İzlerim şu alda kirpikler şılandın Şalatta şulanın ebiler şu adı Şu ağın şalatta şulanın ebiler şu ağın şalatta şulanın ebiler şu ağın bir koytası idi Rüstem Zakon sizlere Reşatça iki dinlap deyin. Tuğan yaklarga, tuğan oğullarga qaytып kelegen. Мен adım şaulanan kiliş tuğara almayın tegen Digenlerin salıp yazmışlardan Bir baytası kile birege Sağındıra avlı muramnarlı Bir baytası kile yaşlıkke Bayta bulmay yutken ömerlerde Baytarıpla bulmay deşipte Sağındıra avlı muramnarlı Bir baytası kile yaşlıkke Bayta bulmay yutken ömerlerde Baytarıpla bulmay deşipte Abat baytıp yaşlı ramından Karmını tartıp gile uzasa Ömerüde hamandı yakuat Şidde yerde dünya uşasa Kile yaşlıkken Bayta bulamay yutken ömerlerine Baytar bula bulamay deşipte Bala şaknın
Maralap ile şabası Duvan yakka gaziz avlama Yaşlığına kile aytası Sağandıra avlay muramnarlı İtfaytası kile yaşlıkka Ayta bulmay ütken ömerlerine Sağandıra vallay muramnarı İtfaytası kile yaşlıkka Ayta bulmay ütken ömerlerine Aytar bula bulmay deşifte Aytar bula bulmay deşifte Татарстанның халық артисті Илсаф студиябызның қонағын. Менә Илсаф, әйтәсең, җырның окрыннарын, менә солмак җырларны халық бик тыңламый дисәң, рәхәтләнеп тыңладым. Безнең тыңлаучыларыбыз да рәхмәт язалар. Рәхмәт моңлы җырларыгыз өчен дип язган тыңлаучыбыз. Бар ул андый тамашачы ялгыша күрмик бердә. Моңлы җырларны, ниндер мәгънәле җырларны тыңламый безнең тамашачыга кирәк түгел дип. Чөнки хәзер әйтәбез икән, менә халык артисты авызыннан ишеткәч, яшьләр халык артисты әйтте бит әле менә. Димәк кирәк түгел. Алар әйткәч инде дөрес уйлый торганнардыр. Без алайса җиңел җырлар белән Аллага шөкер шулай көн күрик әле алга табада дип уйларга мөмкиннәр Илсаф. Дөрестлек бар сезнең сүзләрдә. Айгеле бар, әлбәттә бар. Концертларда да менә моңлы эчтәлекле җырлар җырлап җибәрәсен. Әлбәттә яратып, бирелеп. Гел өметсез түгел. Мин өметемне измим. Безнең татар халкы барыбер моңын юатмас. Аннан яши алмаз дип уйлыйм. Шикләшми һич кенә дә. Инде хәзер популярлык турында сөйләшик. Менә әйттең шул җырларны, ниндидер өч нотага яңгыраган җырларны җырлап йөрүчеләр хәзер популяррак һәм инде аларның җырларына халык күбрәк, концертларына халык күбрәк килә дип. Шулай да бүгенге көндә популярлык ул нәрсәгә корылган? Акчага корылганмы? Әлбәттә, бүгенге көндә акча кирәк. Популяр булыр өчен менә сәхнәгә танылыр өчен, шыгыр өчен бүгенге көндә мөмкин түгел дип уйлыйм. Бер дә матди шыгымнарсыз, бер дә түгел шактый күп кирәк хәзер. Бүгенге көндә шундыйрак тора хәлләр. Менә стартап өчен күпме кирәк? Әйтик, җырны яздырыр өчен, сәхнәгә чыгар өчен, костюмнар өчен, беренче концерт программасы белән чыгып китәр өчен стартап өчен күпме кирәк? 1 миллион. Шуның кадәр кирәк. Димәк, 1 миллион акчам булса, мин иртәгә үк чыгып, җырчы булып, сәхнә тотып йөри алам. Мөһим фактор шулмы? Ансы мөһим, ләкин бик дөрес булмаска мөмкин. Дөрес монда дөрес элегергә кирәк. Әле җырны сөйләй белергә кирәк бит, әйеме? Син 1 миллионда, 2 миллиондан да түләп куядыр куярга була ул акчаларны, алар бушка китергә дә мөмкин. Монда менә җырчының бик әйбәт сыйфаты булырга тиеш, популяр өчен продюсермы инде хәзер кем алып бара инде, әйеме? Менә шушы җырны атып ала белә. Ул бик шундый әйбәт нәрсә, әйеме? Ничек дип әйтим, бүген әле ул менә син күп акчалар тыгып сатып алып, аналарны эшләп, клиплар төшереп эшләгән җырың да китмәскә мөмкин. Теге популяр булып. Димәк, мөһиме монда җырның сыйфатлы булу, җырчының никадәр дәрәҗәдә үзенең кертемнәре. Монда инде талант, табигатьтән бирелгән талант гомумән чүпкә кала булып чыга түгелме соң әле? Акча булды да, димәк, мин популяр була алам дигән сүзме инде? Моның өстенә талант булса, әйбәт инде. Монда инде популярлыкның бик ноктасында буласың. Менә шушы зур акчалар өстенә талантың да булса, анда хуп күрелә инде монсы әлбәттә. Шоу-бизнес дип әйтәбез. Шуннан да ул бит инде менә шоу сүзендә, менә шушы шоу-бизнеста бизнес сүзе дә бар. Әлбәттә, иң беренче бизнес кертемсез булмый.
Монда бу сүз булгач, димәк, монда кертем һичшиксез булырга тиеш дигән Шулай дип баралайн. Хәзер ул акча эшләү ысулы ничектер. Шуңа кәсеп. Шуңа әйләнеп кала. Кәсеп булып калдымы инде бу? Акча эшләү ысулы. Кәсеп инде аның, ләкин ул кәсепне гомер буе күргәннәр бездән алрак җырчыларда яме. Ләкин ул бизнес проект дип каралмаган бит инде ул вакытта. Хәзер инде ул продюсерлар тарафыннан ул җырчыны чыгарам да, ничектер халыкны җыям да, популяр ясыйм да, акча эшлим дигән. Бу ничәнче елларда башланды икән? Акча эшлим дигән фикер бара иң беренче. Ничәнче елларда башланды бу? Моның бит инде башлангычында кемдер тора, моны кайчандыр кемдер башлап җибәргән бу эшне. Хәзер менә уемны белмичә, монда халыкка татар моңын җиткерим, аларга сеңдерим, татар халкының киләчәге өчен борчылу бик күрмим мин анда, дөресен әйткәндә. Җырның сәнгатендә. Бу ничәнче елларда китте дигәндә? Юк, менә хәзер ярар, ничәнче елларда дигәнне әйтеп бетерде, аннан соң мин үз фикеремне әйтәм. Ну, чынлап бер шушы гасыр башыннан киткәндер инде ул. 2000нче еллардан. Аңлашылды. Ә менә җырның сәнгатен үстерүгә бармак ашаклары дигәндә әйтер идем, бүгенге көндә яшьләр арасында бар безнең улпат шәхесләребезнең җырларын башкаручылар, бар шушы традицияләрне дәвам итүчеләр Илсаф. Билгеле алар күп түгел, алар бармак белән санарлык. Шул вакытта менә әйтер идем, Бахапов фестивале лауреатлары менә әлеге фестивальләр үткәрелә. Алмаш бар ул, юк түгел. Монда булай 40 кисергә бәлки кирәкмидер дә. Мин нәрсә әйтәсем килгән, әлбәттә, бик күп җырчыларыбыз шушы мөхтәрәм ниләрне алып баралар, моңны, җырны, элеккеге өлкән җырчыларын алып, мин монда күбрәк әйтелдем продюсерлар тарафыннан эшчәнлекне. Күбрәк менә Мәскәү продюсерларына кагыла инде ул. Әле безнең Татарстанга ул бик шаукым килеп җитмәгән. Без әле күбрәк, ничек дип әйтәм, акча эшләү булса да, яшерен батырын түгел әле, барыбер. Оннан соң барыбер кайтып калабыз, шушы гастрольләр белән, концертлар белән чыккач, ничектер акча эшләү икенче плангаракча китеп кала, һәм инде рәхәтләнеп, бирелеп, җырлап, халык белән аралашып, бераз гына башка фикерләр дә килә. Башка. Аңлашылды фикерең. Менә хәзер яшь башкаручылар бер җырчының, өлкән буын җырчының җырын алалар да аны заманчалаштырып башкаралар. Бу дөресме синеңчә? Ну, хәзерге көн күзлегеннән караганда, хәзер бит законнарга авторлык хукуклары, законнары бар иде. Бәйләнә инде, хәзерге көн талабыннан караганда дөрестер инде, элек авторлык хукукларын бәйләмәгәннәр, җырчылар берсе дә диярлек андый сораулар тумаганда, кирәкмәгәндә, булай мин булай кешелек тарафыннан ничектер намус дигән дип килсәк инде, ул яктан карасак, мин аны бик үк дөрес дип әйтмәс идем. Әгәр дә рөхсәт бирсә әлеге җырчы, мәсәлән, әйтик, бу мөмкин иҗатта булганнары үзенең җырлын башкарырга рөхсәт биреп, бу җырны бит инде популярлаштыру дигән дә сүз. Шулай ук инде менә туган тел проблемасын алсак, татар теле проблемасын алсак, аны да шулай ук игътибарсыз калдырмау дигәнне аңлата бит. Әлбәттә, аның ярдәме бардыр инде. Ләкин менә бер җырчы, элекрәк буын җырчысы, ул җырны тавып, әйме, сүзләрен тавып, композиторга биреп, киен яздырып, аранжировка стилен уйлап тавып бит инде иң мөһиме, шуны иң мөһиме. Аннан соң шуны тамашачыга җиткереп, үз исемен кулланып, әйме, 20 ел эшләгән бренд бит инде ул. Әйе. Шуны тамашачыга җиткереп, шуны инде акчалар түгеп, ул җырны популярлаштыра, 20 ел җырлый ул, халыкта популяр була име. Аннан соң бер яшьтә җырчы килә дә инде, кара әле бу җырны җырлыйм әле. Ул рөхсәт итсә ул җырчы, миңа калса җырларга кирәк тә, мөмкин дә, булай теге беренче рөхсәтсез
тартып алып җырлау Анысы аңлашлы. Исаф, әгәр дә килеп менә синнән бу әбиләр чуагы дигән җырыңны җырлыйм әле, заманча аранжировка белән. Мин моны сәхнәгә алып чыгам һәм бу җырың синең, бу җырыңны халык заллар, анда меңләгән заллар тутырган заллар да залдагы халык кушылып җырлаячак. Бу җырыңның сүзләрен дә беләчәкләр. Бу җыр беренчедән теге җырчыны популярлаштырса, икенчедән ул сине тагын икенче тапкыр популярлаштырырга мөмкин түгелме соң? Мин әйтмәс идем, что Сорасалар бирер идең әлеге җырны, мәсәлән, әбиләр чуагы бик популяр җыр бит. бүгенге көндә юк. Бераз соңрак бәлки уйлап карарсың. Бәлки әйдә, мин аны заманчалап та эшләттем. Аны ремиксы да бар. Бүгенге көндә калмасалар әйбәтрәк булыр иде. Сөйләшүбез озакка сузылды, шуңа күрә рәхәтләнеп җырлар тыңлыйк әле без. Җырчы студиябезгә килгән икән, тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез икән. Димәк, ул җырларга тиеш. Рәхмәт, Илсаф. Яңа җырларымның, яратып җырлый торган җырларымның берсе. Онытырга телим. Мин сине. Терелеп яуган аппак карлар, Ак калган сөю төсеме, Сагынудан арынасым килә, Онытырга телим мин сине. Жанны кисеп искән җилгә сибәр, Үгелергә торган хисемне, Юк ятлыгып яратырга түгел, Онытырга телим мин сине. Йөрәгем ник йөдәтә икән, Мин кабатлап синең исемне, Миңа язган яңа язлар көтәм, Онытырга телим мин сине. Жанны кисеп искән җилгә сибәр, Түгелергә торган хисемне, Юк ятлыгып яратырга түгел, Онытырга телим мин сине. Аралардай аппак калды сөю, Келисеңә төшер син мине, Онытылып яратырга түгел, Онытырга телим мин сине. Жанны кисеп искән җилгә сибәр, Түгелергә торган хисемне, Юк ятлыгып яратырга түгел, Онытырга телим мин сине. Юк ятлыгып
Яратырға түгел Ұнатырға тілейм мен сені Ұнатырға тілейм мен сені Туған негіз, өскен негіз, әбі кеткен негіз Неше бала бір ұяда, үстік бірге тегіз Өсіп жеттік, ұшып біттік, бақыт ізіліп кеттік Жет ян жерде, жет негізді, маңсу көңіл кетік Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Ярак инде әтияни Біз аларға бәби Кішлерге зірәни Жанында жыләми Байтар үшін вақыт тапмай Ері біз шетте Туған йыртны ташлап бір кім Әни ките Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Тұрса, Құдай қабыл қылса Туған негіз өскен йортқа Байтыр yollar болса Ей туған йорт қайғы шатылық Бірге бөлішкен йорт Тағын қайтып жияларбыз Біз нейсің дәмді Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Әткәйләрінің, әнкәйләрінің фатихасын алып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Туған өскен негізлерге байтып йортлар салып Байтып йортлар салып Индік Нык популяр болған жырым бұл Кәусер апа Шафикова, Наил Шаймарданов Егізектілер жыры Бірісі құяш, бірісі ал Бұл жерде отырып жырлап болмайынды Sübhanallah küstümesin Dişikte kim yetisine En iyisine Birisi kıyaş, birisi ay Etisine en iyisine Birisi kıyaş Birisi ay İlk günde iki laşın bular bu iki malay Türdişikte iki sabır Birisi kıyaş birisi ay İlk
Ilkügende iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi var. İki şadlık bulup tuğdu bir yola. İki malay darmaş gügünde balkıgan. Birisi kıyaş birisi vay. Darmaş gügünde balkıgan. Birisi kıyaş birisi vay. İlkügünde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi vay. İlkügünde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi vay. Güzaşıp yumgalarına üser bu iki malay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi vay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi vay. İlkügünde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi vay. İlkügünde iki laşın bular bu iki malay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi vay. Bir bişikte iki sabay. Birisi kıyaş birisi vay. Birisi kıyaş birisi vay. Birisi kıyaş birisi vay. Татарстанның халық артисті Илсаф студиябызның қонағы. Танылған музыкант Татарстаннан атказанган артисті Габдракип Шафигуллин. 20 елдан бирле бергә эшлибез. Һәм скрипкада безнең Рушания Исрафилова. Концерт залы кагыйдәләрен беләм икән бүгенге көн тамашачысы менә шул хакта гомумән тамашачы турында без сөйләшә башлаган идек, әмма тамашачы артык иркен тотмыймы үзен дип. Гомумән концерт залы кагыйдәләрен беләм икән бүгенге көн тамашачысы аеруча нәрсә ошамый? Илсаф, сиңа нәрсә ошамый аеруча? Ул менә ничек дип әйтим инде, кешенең ул концерт ул турыда әйтеп үттем инде, концерт залында гына түгел, ул концерт залынан тышта кеше ничек үзен ничек тота, концерт залында да шулайрак тота инде ул. Менә шунысын ачар шуланың, Илсаф, беләсеңме? Менә ул бит урамда эшкә киеп барган джинсы чалбар белән театр, концерт залларына бару кагыйдәгә әйләнгән кебек, менә үзенең тотышы, урамдагы тотышы да залга, концерт залларына, театр залларына килеп керде. Шунысы. Шул ансы кирәкмәс иде. Театр инде ул концерт залы булсын икән, әйме. Ул инде югары сәнгать дип алыгында әйме бу чиракта тамашачысы бара бит инде театр булсын. Шуңа күрә үзен миңа калсаның киеме дә үзенең тотышын да шуңа җайлаштырып булырга тиеш дип уйлыйм. Хәзер инде әлбәттә синең әйтүеңчә ул джинсыдан да, теге шортыдан да. Мин киемгә генә бәйләмим. Кемнеңдер бәлки аның киеме дә юктыр, бәлки матур күлмәге дә юктыр. Ул булганын киеп барамы да киемгә бәйләнү түгел. Мин мисал буларак кына әйттем. Ничек дип әйтим? Нәрсә ошамый мәсәлән сиңа? Мин менә концертка барсам, үземнең коллегалар, җырчылар арасына, театрга барсам, башка нигә тынычрак карап утырырга тырышам. Җырның эчтәлеген тыңлап, кейін башкаларын ничектер менә
тәнәфестә анда әзрәк теге чәй эчеп кирип бөтен тамашачыларга теге сәхнәне каплап сикереп йөрүләр бик ошап бетми инде миңа дөресен әйткәндә. Димәк, шундый торып басып бии торган җырлар булганда тамашачы түзеп утырырга тиеш, димәк, торып басып биергә тиеш түгел дип әйтәсең килә инде. Тиештер дә. Әгәр дә аның күңеле шуны таләп итә икән, Илсаф. Аның күңеле таләп итәдер Айгөл менә. Ә менә арттагы утырган кешенең 1000 ярымга билет алып килгән кешенең аның аркасын карап утырырга ничек икән күңел халәте менә. Анысы да бар. Сен минем алдан язып җибәргән сорауларыма җавап бирә башладың. Яхшы. Мин бу сорауны юкка бирмәдем, Илсаф, чөнки соңгы булган чарада бу теманы мин һичшиксез кузгатам дип килдем бүгенге тапшыруга. Концерт башланырга өлгермәде. Җыр уртасында урыныннан бар кешеләрне кузгатып, рәтнең уртасына кадәр узды берсе. Концерт башланырга өлгермәгәндә иде әле. Билгеле кымачаулады. Сүздә юк бу кеше соңга калган. Тик кагыйдә бар, Илсаф. Нинди кагыйдә итәле? Анда вакытта инде җыр беткәнлек кетеп, җыр беткәнлек кетеп, тамашачының игътибарын алмыйча, аңа комачауламыйча, матур гына үзеңнең урыныңа кирип утырырга кирәк. Һәм чыгып киткәндә дә шулай. Чыгып киткәндә дә шулай, аннан соң концерт бетә-бетмәс, менә чыгып китү миңа бик җырчы буларак та, тамашачы булып утырганда да нинди генә концерт булмасын, ул шамыймы, теге җырчы җырлап бетерәме, юкмы? Китә башлау, чыга башлау, гардеробка йөгерү. Синең концертларыңда да күзәтеләме? Миңа күп түгел, булгалый. Сирәк. Мин моңа бик исемдә китми инде, дөресен әйткәндә, бәлки кешенең анда такси китеп тора торгандар, бәлки 1 минут көткән такси тагын 1 генә минут көтеп тора ала инде. Илсаф, бу бары тик эвакуатор алып китә торгандар, теге Униксианда булса. Яхшы. Чәчәк бирү бик матур күренеш. Менә сүздә юк, артистларга чәчәкләр бирәләр. Артист җырлап басып тора һәм сәхнәгә чәчәк күтәреп берсе менеп баса. Ул аның җырлавын көтеп тора алмыймысың, җырлап бетергәнен көтеп тора алмыймысың инде сәхнә кырында. Нигә менде инде бу сәхнәнең уртасына? Җырчы җырларга белми, җырчы чәчәкне алырга белми, чәчәк бирергә чыккан кешенең үзенә уңайсыз. Менә моның кагыйдәсе турында да әйтик әле. Чәчәк бирү кагыйдәсе бармы? Бу сорауларың белә, мин ялганлый белмим, 200-ләрне алмыйм дигәннән. Менә шул 200-ләнмәгән кеше булганга күрә сиңа бу сорауларны бирәм. Аннан соң хәер начар кеше булып калам инде. Менә шул начар булудан куркасың. Син бүген мине генә начар итеп калдырмакчы буласың инде. Айгөл агрессив, авыр сораулар, начар сораулар бирә дип. Агрессиврак. Юк, менә дөрес җавап бирергә кирәк. Дөрес җавап бирсәң, чәчәк бирмәячәкләр Илсафка. Ансы да бар. Чәчәк, ничек дип әйтим менә, хатын-кызлар инде матур итеп киенеп килгән икән, прическалар ясап күлмәгән әйме. Нишләп инде ул җырның уртасында килеп басып торып, бөтен халыкка күренеп төшмичә ничек китсен инде. Ансы да бар бит инде аның. Булай дөресрәк инде аны җырлык беткәнне кетеп, итеп, матур итеп тапшырып чыгып китсәләр, әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Аңлашылды фикерің. Сәхнәгә менеп, менә аннан соң бар сәхнәгә менгән тамашачының артисттан микрофон тартып алып, нутык тота башлаучылар бар әле тагын. Мин кушып өстәп әйтәсем килә. Аннан моннан дулкынланып сөйләнә бит инде ул. Ул алдан әзерләнгән текст булмый. Ул билгеле район башлыклары бәлки чыгып сөйләргә анда спонсорларында чыгып сөйләргә хаклыдыр да. Дөресме бу? Ансы бер нәрсә ахырдан ничектер рәхмәт әйтү, андый нәрсә бар. Менгән һәрбер кеше рәхмәт әйтә башласа инде. Ахырдагысын әйтәм. Ләкин концерт вакытында микрофоныңа тартып алып, фикерләреңне чуатып, җыр сүзләрен оныттырып, әйме? Ансы кирәк нәрсә. Анысы да монысы синең плюска яисә минуска җырлавыңны, җырламавыңны әле сатып ташларга мөмкиннәр. Анысы да бар бит. Андый кешеләре дә бар инде аның. Шулай ул чирагы бар бит, әйме? Бөтен җырчы да бит тере тавышка гына җырламый, аның бар фонограммага плюска җырлаучылары. Менә шунда микрофоны сүнгән булса, уңайсыз хәлдә калдырасыз бит тамашачылар. Дөресен әйткәндә шундый тамашачылар бар, бу фонограммага җырлый микән, юк микән дип микрофон. Махсус эшләүчеләр дә бар микән? Бар. Чынмы? Банкетларда, ул менә концертларда да шулай эшләүчеләр бар.
Ләкин мин ул бик куркыныч түгел. Менә онысын әле белмәйдем. Мин куркыныч түгел дигән бүген аңладым. Ирсаф әйтә, мин микрофонны синең кулыңнан тартып алмыйм бүген, рәхәтләнеп җырлый аласың, тагын бер җырыңны бүләк итсәң иде. Миңа чәчәкне ничек бирсәләр дә кабул итәм. Җыр уртасында булса да, ахырында булса да килсеннәр генә. Иң танылган, иң беренче җырларымның берсе. Бик популяр булды бу җыр вакытында. Кайталар кыркозлары. Kızlar aşıp bitti, varsız alır sanadı. Kayda kaldı bergesi deyip, yüzlerinden sıradım. Bir kozman su tavuş bir de, gitken iyiydi koltuğu var. Minim dostuna kişe atıp aldılar. Faydalar indi, faydalar indi, faydalar indi fazlarım. Yarak yollarda yalnız kalsa da faydalar indi fazlarım. Faydalar indi, faydalar indi, faydalar indi kozlarım. Yarak yollarda yalnız kalsa da faydalar indi kozlarım. Nerse buldu bu dünyaga, yüzlerim görmez buldu ama. Yaz gitti mecir yezinden, maturlak suandama. Karpazlar ışıktı, un berber teki varsa, demine yerlegemde şul kazlarının kaygısı. Faydalar indi, faydalar indi, faydalar indi fazların. Yarak yollarda yalnız kalsa da faydalar indi fazların. Faydalar indi, faydalar indi, faydalar indi fazlarım. Yarak yollarda yalnız kalsa da faydalar indi fazlarım. Faydalar indi, faydalar indi, faydalar indi fazlarım. Yarak yollarda yalnız kalsa da faydalar indi fazlarım. Faydalar indi fazlarım. Faydalar indi fazlarım. Сапна үзең беләсеңме икән әле? Тамаша яисә концерт залына иң беренче ир-ат керергә тиешме, хатын-кызмы? Ир-ат белән хатын-кыз киләләр. Ир-ат керергә тиешме, хатын-кызмы? Оның
тәртибе бердер инде бөтен җирдә. Алга хатын-кызны үткәргә кирәктер инде, хөрмәт йөзенә миңа калса белмим. Юк шул. Син дә белмисең икән әле. Иң беренче чиратта ир-ат керергә тиеш. Эшләп икән. Рәтен эзләп табырга тиеш. Билетын кулына тутып, кайда утырачагын хатын-кызга күрсәтергә тиеш. Аның менә шундый кагыйдәсе бар икән. Концерт тәмамланмады, ләкин менә азагына якынлаша. Нәкъ менә безнең тапшыруыбыз кебек. Берен-сәрән концерт барышында гардеробка чыга башлыйлар. Тамашачы, без бу хакта инде бераз сүз кузгаттык. Мин әле менә булды шундый хәл, мин кульминацион җырны тыңлыйм, соңгы җырны тыңлыйм. Бер ирод, минем кырыйда утырган ирод чыгыйм дип сорый. Мин әйтәм, мин җыр тыңлыйм. Чыгыйм әле, мин ди чыга торам ди. Концерт тәмамланмады, мин әйтәм, мин җырны тыңлыйм, мин концертны карап бетергә килдем дип аңлатам. Аңламый ирод. Яхшы, мин әйтәм, ашыксаң бар чык. Һәм аякка баса-баса караган кешегә комачаулап чыга башлый. Гади кагыйдә. Ничек чыгарга тиешбез? Рәт арасыннан аңлатып әле. Кергәндә дә чыкканда да монда ансы шулай инде, кергәндә дә чыкканда утырган тамашачыга алдың белән йөзең белән үтәргә кирәк инде. Алгы ягың белән чыгарга, йөзең белән, әйе. Ләкин менә бер нәрсә генә әйтеп үтим, инде мөмкинлек бирсәң, синең сорауларга кушылып, нык тамашачыларны монда тәнкыйтьләргә туры килде. Юк, тәнкыйтьләмибез, без бары тик без берәүне дә тәнкыйтьләмибез. Коллегаларга да эләкте, әгәр дә без бары тик кагыйдәләрне искә төшерәбез. Менә син белмәгән кагыйдәләрне мин искә төшердем. Мин белмәгәннәрне үземне уңайсызрак хис итәм, акыл өйрәтеп утырды бер сәгать димәс. Ник алай булсын? Һич кенә дә алай түгел. Без бүгенге кичтә синең иҗатың турында гына сөйләшеп утырасың килми. Чөнки синең иҗатыңны барып концертларыңда, җырларыңны, шулай концертларыңда карый алалар. Рәхмәт. Интервьюны башкачарак итеп эшлисем килде әлеге әңгәмәне. Килешәм. Ярым, мин тамашачы буларак утырам. Әйме? Ә менә сәхнәдәге артистка ничә икән? Хөрмәт итмәү, тәрбиясезлек бит инде ул концерт тәмамланмыйча дәрәү кубып концерт залыннан чыгып китү. Бер дә күңелле түгелдер. Әйтәм бит инде, кеше урамда, теге базарда ничек үзен хис итә, концерт залында да шул ук тәрбия инде, тәрбия инде үзгәрми ул. Концерт залыгына килгәч, аның тәрбиялесе инде бетергәнлек көтә, алай кеше аша йөрми дә инде. Кеше аша үтми дә, аякларга басырга да тырышмый. Концерт беткәнне көтеп, кул шавып, артистка рәхмәт әйтеп, матур итеп чыгып кайтып китә. Бүгенге тапшыруыбыз азмы күпме сезнең өчен дә безнең өчен дә файдалы булгандыр дип ышанасы килә. Һич кенә дә үз күңелегезгә якын алмагыз. Без берәүне дә тәнкыйтьләмәдек. Бары тик кагыйдәләрне генә искә төшердек. Сәхнәдәш тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе заказы белән әзерләнә. Һәм инде әлеге тапшыруны сез җомга кичендә карый аласыз. Һәм Илсаф, бүгенге тапшыруны тыңлаучылар, белмим, ничектер, бәлки тәнкыйтьләрләр, бәлки яратмаслар, бәлки яратучылар да булырлар. Ләкин бу теманы күтәреп чыгасым килгән иде. Сиңа бәлки авыргарак туры килгәндер инде. Ләкин ахырдан менә шушы күңелемне бераз йомшартып дип әйтим инде, тамашачылар күңелен исән сау булыйк, җырларыбыз аша, моңнарыбыз аша концерт залында очрашыйк. Әле безнең милләтебез яшәр, моңыбыз югалмас. Гел өметсез түгел, бераз сөйләшүне шулайрак алып бары ничектер килеп чыкса да, ләкин Аллага шөкер, бүгенге көндә телебез яши, җырыбыз яши, моңыбыз яши. Рәхмәт шакырганыгыз өчен. Яшәсен Болгар радиосы, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе. Шулай булсын. Аллага шөкер. Туры әйткән туганына ярамаган диләр. Шулай була күрмәсен инде дуслары. Туры әйткәнгә ачуланмагыз, әмма дә ләкин концерт тәмам дип әйтсәм дә, тагын бер җыр тыңлыйк әле. Концерт залы түгел. Телеэкраннар кашыннан китәргә ашыкмагыз. Garip
gülmek ile seni gar gülmegenlik iyesin de yeşil bağlardan ütesin bağlalı şeşeklerin şıya şıya balaya sağınıp ütesin senin gar gülmegenlik zengerligi kaderlete ayaz yüklerini indir kesüzler aşar iken Sahnedeş, oygul bilen